Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Шулай итеп без үзебезнең әдәби манзара циклын дәвам итәбез, тапшыруларын дәвам итәбез. Бездә кунакта инде безнең татар дөньясына таныш шәхес, ул безнең Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Җамалиев. Исәннәрмесез. Сез инде бик еш буласыз хәзер Казанда. Сезне әйтәсе килә, безнең өчен үрнәк дип әйтергә дә була, чөнки сез әзрәк селкетеп, җаклаган җирдән уятып, яңадан фикерләр, яңа ниндидер проектлар белән киләсез. Минем соравым мондайрак, сезнең белән очрашулар, сөйләшүләр безнең күп булды. Менә Мәскәүдә безнең татар байлары байтак бит. Аларны сез безгә караганда күбрәк тә беләсез. Менә аларның шушы татар штабы эшчәнлегенә яки безнең менә шушы татарларга әз генә булса да рухи яктанмы, мәдди яктанмы берәр файдалары бар микән, алар белән элемтәләр бармы? Гомумән алар татар штабы, Мәскәү татарлары штабы барын беләләрме? Бәлки алар үз даирәсендә яшиләр, гади халык үз ниендә яши дигәндәй. Менә алар белән элемтәләр бармы? Менә Хаснуллин, значит, Табиев исән чакта, әле нигә Мәскәүгә килгәч, ул бөтен очрашуларда бик эше тыгыз булса да ул киләдер. Бик Фикърәт Әхмәтҗанны хөрмәт итеп, ул гел киләдер. Безнең бит DL16 башта клуб. Аны Табиев җитәкчәгән, менә без аны хәзер дәвам итәбез. Анда ул киләдер. Анда азрак формат икенче. Анда, значит, яшьләр әзрәк, предпринимательләр, анда, конечно, бөтен Казаннан киткән монда кешеләр инде анда җыелалар. Быел в рамках переписи населения ул бик зур нәрсә дип без үземчә уйлыйбыз да. Менә мин булдым 4 Петров көндә. 4 Петров көндә. И менә все-таки төп Петров Крашин авыллары ул ошибочное мнение, что это Мамадышский район. На самом деле иң күп Крашиннәр, авыллар и гомердән шундый Бейрам Петров уздыру, это Заинский район. Заинский. Менә анда уникальный шундый матур урын ул да, урын. И менә шунда килде Хайруллин, менә без бергә Егоров килде, значит, Хайруллин. Без булдык бергә шунда Петров көнендә инде. Аны оештырды Заинский глава администрации. Зай районында инде да. И менә шунда инде без менә килеп инде шул перепись населения турында мин чыгыш ясадым анда. И без аларга иконалар бүләк иттек. Штаб татарлардан шул, значит, Петров көннә без аларга икона бүләк иттек. Халык саны алу буенча дәвам иттек әле ул чагында. Менә бит инде безне яңадан зур сынаулар көтә. Безне татар халкын тагын төрле төркемнәргә бүлеп, сез бик аз санлы халык икән дип әйтмәкче булалар инде. Без аз санлы халык булган чиракта без бик күп кенә әйберләребезне югалтачакбыз. Анда тел төрендә сүз алып барып булмаячак һәм башкалар. Менә шушы өлкәдә нинди эшләр алып барыла, һәм нинди эшләр алып барырга иде, гади халыкка да җоклап ятмаска бит инде. Переписка дөрес барып, үз теге төрле ниләргә, пропагандаларга, ниләргә ышанмаска дигәндәй. Ну без инде моны ничек уйлыйбыз? Менә мин, значит, менә бу соңгы 2 елда булдым, где-то 10 поездка минем булды, да. Вот шундай безнең штабның методикасы бар. Күп кешеләргә ул кызык тиелеп, мине чакыралар. И менә барып инде шәһәрләргә, яшьләр белән очрашам. Менә мин булдым Челябинскида, Свердловск, Екатеринбургта, Тюменьдә. Менә ул Тюменьдә чыкты ул вопрос, значит, да. Мин инде үземчә бөтенесенә аңлатып тырышып аңлатамын инде. Барыбыз да без җазаев татарлар дип. А безнең Мәскәүдә икенче проблема. Безнең Мәскәүдә совместных браков күп. Бик күп да. И онда балалар менә ниләр менә, сез әйткәнчә җоклап ятмаска, монда кирәк сөйләшергә күршеләр белән, татарлар белән, племянниклар белән, дуслар белән. Менә өстәл арасында утырганда, әйдәгез бергәләп шуны без сөйләшәйек, аралашайык бу теманы. Менә бу бит татарлык ул безгә нинди поколениедан килеп килгән бит ул безгә. Бездә бит ул туктарга тиеш түгел. Хәзер шуңар без бик ответственный жыл. Без татар санын bir җирдә югалтырга тиеш түгел. Без бик зур эш безнең менә сознательность буенча яшьләр белән кирәк хәзер алып барырга кирәк. Әле менә шушы катнаш никахларда, катнаш бракларда дигәндәй, алар дөрестән дә балалар кайсы якка язарга белмиләр. Монда инде
Менә сез дә әйткәнчә, һәрбер кеше безнең үзебез татар халкының вәкиле булырга тиеш. Менә мин ике генә кешене аңлатсам, язылыгыз татар дип, бик зур бу эш булачак һәм инде һәрбер татар кешесе күршесенә, туганына, үзенең абысына, тегесенә, мусына кереп, ул шушы эшләрне алып барырга тиеш. Менә бездә бит хәзер инде теге ничек дип әйтергә кирәк, безнең барыбер мөмкинчелекләр бик шикле татарларның. Безнең мәсәлән бер канал, ике канал булырга мөмкин. Мәскәүнең мәсәлән урысча безнең 99 канал сөйләсә, без бер канал, ике канал. Ләкин шулай да бит бүтән ресурслар бар, бүтән төрле гәпләшергә, бүтән төрле эшләргә була, милләтне җыярга була. Һәм әйме, ул инде безнең бердән-бер безнең интернет челтәрендә шикләүләр юк. Рәхәтләнеп блогерлар бик күп булырга тиеш, татар блогерлар. Менә интернет челтәре белән сез ничек файдаланасыз дип әйтергә кирәк инде интернет челтәре. Без уделяем этому, без аны аңладык 5 ел гына элек. Без до этого аңар бирмәдек, игътибар бирмәдек. Менә хәзер без бирәбез. Менә без сез сорайсыз Казанга килдегез. Менә без Казанга безнең килүе главный менә задача. Без блогерларны җыйдык. Блогерларны. Башта без җыйдык зур блогерларны, теге менә татар малай, кызык-мызык шундый 20 кеше, алар үзара әле арашмаган. Икенче тапкыр без килдек 80 блогер җыйдык. Менә аны нигәдер, почему-то менә бу эшне Казанда бер кеше эшләмәй. Юк, менә шуңа күрә әйтәсез. Шуңар без Мәскәүдә тоже җыябыз блогерларны. Вот, кирәк разъяснительные работы хәзер. Татар телен безнең бит кирәк жараттырга, кеше жаратмаенча, сеңдерергә кирәк менә. Аны матурлыгын с детства кирәк, аны кирәк инде күрсәтергә. Менә без концертларга, җырларга, биюләргә, сабан туйларга, менә шулай итеп бик зур эш алып барырга кирәк. Жараттыру булмаса, булмай ул. Әйе, анасын бит ул интернет челтәренең бит теге шикләре юк. Кеше Австралиядә, Америкада яшәсен, Финляндиядә яшәсен, без интернет челтәрендә көн аралаш, көн сайын, сагат сайын аралаша алабыз. Үзебезчә, безгә моны беркем дә тыймый. Менә шушы интернет челтәрендә безнең балалар да, оныклар да аралашсын иде, алар татарча аралашсын иде, татар телендә. Ул татар телендә матур итеп сөйләшү, шулай ук зур әйбер әле, ансы аерым бер тема. Кадерле дуслар, кадерле милләттәшләр, без интернет челтәрендә аралашыйк, интернет челтәрендә яңадан-яңа безнең блогерлар барлыкка килсен, безнең балаларыбыз, оныкларыбыз да татарча сөйләшсен, татарча аралашсын. Менә шушы Рәсәй шәһәрләрендә үзегезнең Мәскәү татарлары штабының филиалларын булдыру турында уйлаганыз юкмы? Ул миңа бик кызык кебек тоелды. Без аны гел уйлыйбыз, и практически алар неформально уже бар. Да, менә мин Санкт-Петербургка квартал сайын жарты җылга бер обязательно барып инде, анда безнең штаб бар Санкт-Петербургда. Ул, конечно, теге менә безнең земляклардан тора инде, анда урыс җегетләре да, урыс кызлары да бар инде, алар выходцы из Татарстана. Менә минем Нижнекамскидан, например, да. Аларга бик файда ул, потому что менә аларның күпсе силовой структураларда эшли. Оештыручы кирәк. Менә оештыручы, менә алар бергәләштереп инде шунда берсе эш белән булышып инде, шулай бик файдалы. Казанда без булырга риза сезнең филиал булыр. Ярар. Казанда менә тоже киләбез инде. Безнең бар определенный инде монда контингент, да. Менә без аларны җыябыз, алар белән аралашабыз. Филиаллар филиаллар турындагы миңа бик кызык кебек тоелды инде ул. Мин аны әле үзем уйлап яттым, мин әле сезне белмәгән идем, хәтта әле мин уйлаган идем, ул турыда сез әле теге уйламыйсыз дип инде. Ләкин менә бу бик кызык әйбер, шушы Мәскәү татарлары штабы, әгәр дә ул безнең шәһәрләрдә, төбәкләрдә шуның филиаллары булса, ул бер секунд эчендә дип әйтим инде, ниндидер хәбәрләр бик тиз таралыр иде безнең татарларга. Мәсәлән, Мәскәүдә ниндидер шундай әйбер чыкты, хәбәр әйме? Безгә мәгълүмат безнең өчен бик кадерле булган. Сез аларны шушындай филиаллар аркылы, татарлар аркылы бик тиз генә бөтен милләткә, бөтенегә җәелдереп, бөтен аларга җиткерергә мөмкинчелек булыр иде. Ә менә бу
Башкортстан, Уфалар белән ничегрәк тора? Ну, без бит менә качагында онытабыз. Менә безнең Уфада бит 1 миллион татар тора. 1 миллион татар. Менә бит тоже перепись населения. Әйе, Бу бит шул. бик серьезный нәрсә. Ну, конечно, бар там Финляндия, там илләр бар, но анда бит әз татар. Менә 1 миллион. Шуңар без быел инде обязательно шунда барып инде хотим филиал штабның ачарга. Да, обязательно ачарга. Но бит безнең штаб барма, юкма, безнең бар бит бар хәл интернет ресурс. Менә безнең активистларда бар хәзер без тут же распространяем информацию на 1 миллион подписчиков только в Инстаграм. За 1 минуту, да? 1 миллион подписчиков безден. Уфада без быел обязательно ачарга теләйбез. Ә менә Мәскәүдә татар яшьләре мәчетләргә йөриләрме? Надо отдать должное безнең руководство мәчетләрдә татарлар. Хотя мәчеткә күбрәк йөриләр менә. Бер мәчет бар, шунда Дагестан белән чеченнар йөриләр. Узбеклар, таджиклар, татар яшьләре йөриләр. Во-первых, Мәскәүдә критическое положение мәчет әз. Безнең 5 мәчет бар инде, да? Булай инде вот. Ничә миллион халыкка? Ничә миллион, да? Без бу вопрос белән 20 ел элек занимались, да? Изучали, как это сделать, как переломить ситуацию. Без уйлаганча для воспитания молодежи татарларны все-таки основа булсын өчен обязательно мусульманство кирәк прививать. Біз проводим акции «Первый намаз», біз Курбанга, значит, ашларга жиябыз, разъяснительную работу огромную біз яшьләргә ведем. Это основа. Да, и, может быть, в какой-то степени татар телен соклап калган через мусульманство, через хазратов, через все это тоже и сыграло роль. Да? Вот мы считаем, вот наше мнение, нам в Москве нужны молильные дома. Нам даже не сколько большие мечети. Ну, прибавится в Москве еще 10 мечетей. Это не сделает погоду. Вот в каждом микрорайоне, в каждом населенном каком-то пункте, значит, должен быть молильный дом в шаговой доступности. Их должны десятки тысяч, они необходимы. Там и изучать Коран, там, значит, и намаз совершать, и все. Вот такие нужны молильные дома, в которых менә җыелалар яшьләр, значит, намазга җыелалар, җомга көнне җыелалар. Менә шундый молильные дома, может быть, ул мәктәптә, может быть, ул офиста, да. Менә алар меңнәгән бөтен җирдә, Мәскәүдә в шаговой доступности кирәк. Андый буш, ниндидер сәгатьләрдә буш заллар, буш теге өйләр күптер инде ул. Конечно, күп. Этим надо заниматься. Должны быть энтузиасты. И в идеале, в агаз, не онда татарлар җыелсын менә. Әйе шул. Татарлар. Да. Менә безнең буквально менә 2 көнлек без үткәрдек вечер памяти Валерий Пороховой. Да. Менә соңгы чыгыш, соңгы аралаш кеше белән, аның булды бездә 19 января. И оннан соң ана буквально бер атнадан чирләп инде бүтән кеше белән аралашкан аның юк ие. Менә булды безнең 4 тапкыр ул, без аны 10 ел, 15 ел беләбез, бик яхшы аралашабыз, но яшьләр белән чыгыш булды безнең 4 тапкыр. Бездә инде штабтан да. Но аны, конечно, безгә бик зур бу потеря, бик кызганып калабыз инде без аны. Шулай шул. Да, булай вечер памяти бик яхшы үтте. Вот. Малае килде, ире килде. Менә тагын әле бүтән сорау бирәсе килә. Менә безнең татар эстрадасын инде кем генә сүкми. Менә электиләр, электә аның теге юк кына җырлар күп булган инде, сүзелеп калды әйбәтләре генә. Хәзердә бүтән җыр начар дип әйтмәсәм, бик күп яхшы сүзләр, матур көйләр, матур аранжировкалар бар. Мәскәүдә дә бит аларның Мәскәү татарлары үзләре җыелышып, ничектер татарча җыр әле миңа сөйләгәннәр бар. Хәтта шундый бер ансамбль бар дип марҗалардан гына тора ди. Ләкин татарча җырлыйлар. Чөнки татарлар чакыралар, ул инде конкурентоспособность. Шуңа күрә гомумән менә сезнең татар эстрадасында үзегезнең
үзегезгә ошаган, үзегез яраткан бер 5 җырчыны әйтеп китә алмыйсызмы? Менә кемнәрне сез сезгә ошый дип әйтергә кирәк. Гомумән. Ну, мында бит, как, значит, менә татар эстрада, да? Менә без к чему стремимся? Мы стремимся к тому, менә безнең штаб, чтобы без читтән кеше чакырмаска. Безнең үзебезнең дә җырчылар яхшы, бик высок уровень бар, просто алар не раскрученные. Например, номером 1 на сегодняшний день я бы поставил Фирюз Кахирова. Хотя 6-тысячный зал он не соберет. А Тухватуллин и, значит, ул собирает меня, например. Да, меня был торчиды Алтымен Тухватуллин и Уразова жиды. Ничек алар жидлар. Это опять-таки штаб этим тоже занимался. Киряк только через интернет огромную работу проводить. Мы крутили ролики, мы их рекламировали, значит, да, вот. И по 6 тысяч людей, вот в прошлом году было 2, и кешунда биг зур концерт был, да. Сез аларга шулай ярдәм итәсез. Без аларга ярдәм итәбез, да, шул интернет рассылка белән, да. Менә, например, штабта күп үзенең хезмәтен күп куйган бар Сюмбел Билалова, да. Менә, например, ол җырлый да, концертта алып бара. Менә ул на энтузиазме, бушлый, десятки мероприятий килеп инде ул менә, да, ул алып бара Мәскәүдә. И җырлый да яхшы ул. Шул кадәрле сайрый булып, нигә үздерә икән? Уйлар сагышка әйләнеп, үзен сиздерә икән. Сайра, сайра булып, кышкай сайрачы үзебез. Бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзе? Сайра, сайра булып, кышкай сайрачы үзебез. Бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзе? Менә үзегезнең яраткан җырыгыз. Менә кичкенәдән истә калган бер ике җыр кала бит шулай сиңеп кала, ул аның сүзләрдән тулмый, кидән тулмый бер качан да гомер буе ул синең белән бара. Шундый бер җырыгыз бармы? Ну, менә как-то жараткан җыр, минем бер җыр жараткан була да, икенче җырны мин ишетәм дә, ул жараткан була. Теге әзрәк минем теге меняется теге менә. Ну, бик әйбәт. Менә бер җырны күптән түгел мин ишеттем. Беренче мәхәббәт, да. Аны 100 кеше җырлаган ия. Менә аны шулай бер безнең кеше җырлай инде, шулай минем менә шуны гел сеңеп калды инде, да. Монда инде теге алагая башлагач беренче мәхәббәтләр искә төшә башлый. Ну, наверное, шундан да инде, да. Аннан соң инде сезнең иң яраткан бәйрәмегез? Бәйрәм яраткан, наверное, безнең менә туган көн, яңа ел. 1 сентябрьдә мин элек бик көтәдер мәктәптә укыганда. Да, как-то менә качан 1 сентябрь. Качан җитә инде? Күрәбез, нитәбез дип инде. Рәсәй тарихында сезгә ошаган политиклар дип әйтәм инде. Современный. Современный дисәк тә ярый, элексен алсак та ярый. Ну, элексен как современный? Вот Минтимир Шарипович, например, Шаймиев. Менә мин аны, значит, без минем әти белән ул соратник, да. Мин аны әле помню в молодости в какой-то степени, да. Да, вот Бензелядә без бергә тордык, да, 3 ел. Вот. Менә ул шунда уже менә үзенең как-то менә поведение белән, ниләре белән менә как-то ул аерылып торадыр менә. Настолько ул высокое воспитание, высокой культуры. Менә алар Сәкинә ханым белән киләләр безгә инде. Даже менә вальс танцевать иткәндә алар отличались. Менә без бит инде бала чага, мин тогда учился, считайте, 1, 2, 3 класс, да. Менә алар киләләр, алар ничек өстәл арасында тоталар, ничек ул сөйләшә тост әйтә менә бездә, да. Вот шулар менә политик менә ул күренеп торады, аңының белем, акыл, менә шундый вот, например, Шаймиев, я считаю, вот. Менә без буквально теге атнада үткәрдек вечер памяти в Москве. Ул нам поручили, вот безнең бар инде, как ДЛ-16 аксакалы, онда бар координационный совет, менә шулар инде близкие алар общались, Василий Николаевич Лихачев. Менә вот кто мало знал, менә посмотрите аларның интервьюлар, ниләр. Вот это тоже высокой культуры, высокообразованный. Шунды менә вот это вот тандем Шаймиев, Лихачев, это уникальные люди, и такого, наверное, ни в каком субъекте больше таких людей не было. Вот я так считаю.
якын танышларыгызда, якын дусларыгыздагы булган аларның менә алар эшләгән яраткан гамәлләре, дусларыгызның эшләгән эшләре сезгә карата дип әйтим инде, гомумән тормышка карата менә кайсы яклары, шуй кайсы яклары ошамый. Хәтта шундай әйтергә була. Ну, танышлар арасында менә миңа, минем созвездие Девы, вот я, да, мин какой-то, может быть, слишком чрезмерно какой-то обязательный человек, пунктуальный человек, ответственный, и мне хотелось бы такого же поведения от других. А вот мы часто без бит аралашабыз да кеше безответственные, несерьезные как-то менә. Шулар, конечно, мне бик ошамый. Менә мин 2013 елда китап чыгарган идем. 2012дә. Монда шундый минем уртасында бар шундый бер айрым вкладыш дип әйтим мин яна милләтне саклап калу кагыйдәләре. Бу 2012дә язган идем яна. Үзем генә уйлап утырып, милләтне ничек саклап калып була. Һәм һәрбер кешегә менә шушы кагыйдәләрне ашый торган җиргә дә элеп куярга иде дип әйтим микән инде. Менә сез шушы милләтне саклап калу өчен гади генә бер 10 кагыйдәне сезнеңчә нинди кагыйдәләр кергә тиеш ады? Бер 10 сан мәсәлән, менә шул дип. Милләтне саклап калуның кагыйдәләре. Саклап калырга безнең бар методика. Вот безнең методика белән без кулланабыз. Ул бер кеше аның белән кулланмай, это во-первых. Ул методиканы таратып булмый. Во-вторых, иң безнең критика күп вот в этом вопросе, да. Вот. Менә мы считаем, и мы уверены, милләтне саклап калып хәзер кирәк, да, только через тренинг, внушение, сеңдерү, башка, значит, йөрәккә, канга, менә для бер ел балаларга бер методика, 2 ел икенче методика. Менә сез безнең бар шундый методика на каждый возраст, да? Она основана на тренинге внушения. Менә кеше ул безнең белән аралашкан студентлар, ул методиканы үткән кешеләр, алар икенче кеше. И алар уже беләләр назначение. Без аларга менә шуны сөйләп инде кич буе. Значит, шул менә татар, милләт дип инде. Бит кешенең или ичендә бар ул рух, значит, милләткә карату, значит, жарату, да? Или ул юк инде, иманлы кеше диләр инде, да? Рухлы кеше диләр, вот. Бу методикалар бик тирәнтен, глобаль дип әйтергә кирәк инде. Ә менә гади генә халыкка менә мәсәлән, мин иң беренче шуны язган идем. Балаларның теле татарча ачылсын. Иң беренче сүзләре татарча булсын дип инде. Менә мәсәлән бала бит үсә, аның кайбер татар ата-аналар да вот мама, вот папа дип өйрәтәләр. Ул әни, әти шундый матур бит инде ул. Әнием, әтием. Менә балаларның телләре ата-ана үзе сөйләшмәсә дә, балаларның телләре әнием, әтием дип ачылсын инде. Аннан соң менә мин үземчә язган кагыйдәләр инде бу. Балаларыгызга бары тик татар исемнәр генә кушыгыз. Татарча сөйләшергә уялмагыз дип. Ул элек бик күбәйен ул, менә хәзер инде әзрәк безнең ничектер уялмыйлар, урамда да, теге автобусларда, теләсә кайда теге татарча сөйләшәләр, ләкин ул шулай хәзер кирегә таба китте, әзәя башлады. Аннан соң инде мәсәлән менә татарлар һәр вакыт үзегезнең менә һәр вакыт мактагыз, аларның татарларның эшен. Уңай сыйфатларын табарга тырышыгыз. Менә татар эшләгән нәрсәнең аңа су сибегез дип әйтергә кирәк. Татар утырып киткән шешәгә аңа су сибәргә. Һәм башкалар. Менә шушындый ничектер китапларда, ул дискларда, кемнәрдә, кайларда да шушындый кагыйдәләрне язып, үзебезнең без милләткә, халыкка сеңдереп торырга кирәк инде. Менә 20нче елга һәм алдагы елларга сезнең төп максатыгыз. Менә штабның штаб турында сүз бар бит әле. Без штабның мәсәлән ниндидер битендә алар планнары бардыр, ниләре бардыр. Менә шушы якын аралардагы булган сезнең максатыгыз киләчәккә. Нәрсәләр эшләргә нинди планнарыгыз? Ну, менә 20нче ел ул безнең ключевой, ул кульминационный.
в плане переписи населения. Вот. Или мы выиграем, или мы проиграем, да? И если эту работу мы не будем вести, да, это будет показатель, лакмус это перепись населения. Ул Тагын эш белән, җыелырга кирәк татарга. бөтен эш белән, һәрберебез белән, штә, өйдә сөйләшеп инде. Это массовый, как массовый маркетинг. Перепись населения, это как я не знаю, это мы к этому очень серьезно относимся и всех пытаемся настроить. Ну, без бит Мәскәүдә торабыз, да? Поэтому как-то Татарстан, ул сезнеке, Мәскәү безнеке, да? Поэтому, конечно, для Татарстана столетие и 30-летие суверенитета, бу, конечно, кульминационные знаковые вещи. Еще раз надо проанализировать это 30-летие суверенитет, какие были ошибки, что надо было сделать, хотя, может быть, не совсем этично и не совсем это понравится политикам анализировать, да, было бы, не было бы, такая история сослагательное наклонение Жарат Мадиляр, да, но это проанализировать надо, и все равно вот это вот столетие Татарстана, итоги, а как и дальше, например. Вот это для Татарстана два знаковых события, конечно. Бу инде менә бу перепись населения, халык санын алу безнең бөтен татар халкына тагын бер зур сынау. Шулай дип Сынау, кабул да, итәйме? Бик сынау. зур татар милләтенә. Это перекличка, это Да. Тимур и его команда, это по всей России. И нужно проводить работу. Шуңа күрә, кадерле милләттәшләр, менә шушы безнең киләчәктә була торган халык саны алуына без бөтенебез дә бергәләшеп зур эшләр алып барырга кирәк. Кешеләр арасында, туганнар арасында, гомумән халык саны арасында һәм үзебездә күбрәк, җылырак, чөнки бу безнең милләт өчен тагын бер мәртәбә кабатланып әйтә, зур сынау. Моны без теге үтәргә тиеш бу сынауны.